Исәнмесез, җыр-моң сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә күтәренке кәефләр теләп, редакциябызга килгән тәбрикләү хатына күчәбез. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз күрше Дүртөйле районының Исмаил авылына юл ала. Нәкъ бүген Зифина Галимҗан кызы Шафагутдинова күркәм юбилейын билгели. Түгәрәк табынлы, ныклы гаиләдә туып үскән. Бер ояда канат ярган. Тормыш сынауларында шатлык куанычларны да уртак итеп яшәүче. Безнең өчен бик кадерле булган апабыз, улы апабыз, дүрнәебез, Шибәр әбиебез Зифина Галимҗан кызы Шафагутдинованы ихлас күңелдән 70 яшьлек матур гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерле апабыз ямьле табигатьле Илеш районының Яңа Аю авылында туып үсә. Яшьлегендә Татыш авылының иң асыл, иң уңган егете Рәиф Ризаттин улына кияүгә чыгып, бүгенге көндә күрше Дүртөйле районының Исмаил авылында матур, игелекле гомер кичерә. Бик күп итеп мал туарын, кош-кортын асрыйлар. Бакчаларында молдан җиләк җимешләрен, яшелчәләрен үстерәләр. Йомшак, киң күңелле, туган җанлы, ярдәмчел апабыз белән кечкенәдән үк бик дус, тату яшибез. Әз генә күрешми торсак, бер-беребезне сагынабыз. Күрешкәч, сөйләшеп туймыйбыз. Бүген алар безнең әти-әни урынына калган кадерләребез. Без аларны бик нык хөрмәт итәбез. Кайчан гына барып керсәң, алар безне якты йөзләре, тәмле телләре, мул сый-хөрмәтле табыннары белән каршы алалар. Алар безнең яраткан апабыз белән җизнәбез булса, балаларыбызның олы апасы белән җизнәсе, оныкларыбызның яраткан дүрнәйләре, дүрәтәйләре, Шибәр әбиләре, Шибәр бабалары. Сөекле апабызга матур гомер бәйрәме уңайыннан иң изге теләкләребезне чын күңелдән җиткерәбез. Исән сау булып, бүгенгедәй яшь Шибәр булып, җизнәбез белән тигез гомер итүләрен телибез. Алар безгә һәр вакыт кирәк, һәр вакыт терәк. Әле безнең апабыз яшь кызларга биргесез. Ул бүген дә әле янып, тормыштан ям табып яши. Әле дә Исмаил авыл клубында үз эшмәкәр түгәрәгендә катнашып йөри. Барлык узган чараларда да үзенең моңлы тавышлары белән чыгыш ясый. Без апабызга карап сокланабыз, үрнәк алырга тырышабыз. Безнең апабыз бар якапта уңган, пешергән ризыклары телеңне йотарлык. Кайчан барып керсәң дә, өстәле тулы ризык. Күршеләре белән бик тату яшиләр. Апабызга әле шундай яшь биреп булмый, күзләр генә тимәсен. Шуны да әйтәсе килә. Безнең җизнәбез бик тә әйбәт. Апабызның сәламәтлеге өчен тырыша, ихтирам, хөрмәт итә. Җизнәбезгә рәхмәтебезне әйтәсе килә. Апабызны шушы улы яшькә, япь-яшь итеп яшәткәне өчен. Аларга алдагы гомерләрендә дә бәхетле, тигез картлык телисе килә. Исән сау булып яшәгез, кадерләребез. Барлык изге теләкләрегез кабул булсын. Киләчәктә тагын да зуррак гомер бәйрәмнәреңне бүгенгедәй шатлык куанычлар белән каршы аларга Ходай Тәгалә насыйп итсен. Күңелләргә моңсу була калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Бүген синең апабыз туган көнең. Кабул итче безнең теләкне. Рәхмәт сиңа, апабыз, барсы өчен. Без бәхетле син бит булганда. Киңәшләрең терәк, авыр чакта тормыш ямле тик син баранда.
Еллар үткән сайын гомер үтә. Риза булыйк картлык килгәнгә. Без Худайга шундый рәхмәтлебез. Сиңа шундый гомер биргәнгә. Котлы булсын апабыз туган көнең. Озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Гомер юлың озак булсын. Тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен. Авырлыклар бер дә килмәсен. Иң изге теләкләр белән Яңа Аю авылында яшәүче сеңлесе Зәлимә, кияүе Ринат, Груздевка авылында яшәүче сеңлесе Зәлия, кияүе Фирдәвис һәм балалар, анаклар. Хөрмәтле юбилярыбыз Зифина Галимҗан кызы. Без дә сезнең туганнарыгызның җылы эчтәлекле котлы юлларына кушылып, матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын, парлы, матур картлык телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөкердәшеп яшәргә язсын. Юбилейгыз котлы булсын. Bugün teres kalktı, Күңелем perdelerini titretti. Ağır minutlarda varıp geldi. Apam yaklarına ündedi. Güleş yüzü Күңел белән каршы алып ашылап сыйлады. Эчтеремне аңа сөйләп биргәч, борчылма диеп баштан сыйпады. Рәхмәт апам сиңа барысы өчен, юатырлык җылы сүзеңә. Изге йөрәкәең өчен Худайкаем, тик исәнлек бирсен үзеңә. Барлык мәрхәмәтең онытылмаслар минем күңелдә. Миннән сиңа ярдәм кирәк булса, мин әзер мөмкинен төнедә. Рәхмәт апам сиңа барысы өчен, юатырлык җылы сүзеңә. Изге йөрәкәең өчен Худайкаем, тик исәнлек бирсен
Яшәйізгәшә рәхмәт апам сиңа барысы өчен юатырлык җылы сүзеңә изге йөрәкәең өчен Ходай каем тик исәнлек бирсен үзеңә рәхмәт апам сиңа барсы өчен юатырлык җылы сүзеңә изге йөрәкәең өчен Ходай каем тик исәнлек бирсен үзеңә изге йөрәкәең өчен Ходай каем тик исәнлек бирсен